Сугыш, нинди дәһшәтле һәм куркыныч сүз. 1941 елның 22 июнендә иртәнге сәгать 4-тә белдерү ясамадан немец фашистлары туган илебезгә сугыш башлыйлар. 18 яшь тулган барлык ир-егетләр һәм кызларыбыз туган илебезне якларга сугышка, фронтка китәләр. Balalar kirdiler utlarga, balalar huz berdi tutlarga. Küpleri türünüp şimirga, kaldılar yırakta yıklarga. Balalar kirdiler utlarga, balalar süz berdi tutlarga. Küpleri türünüp şimirge, kaldılar yorakta yoklarda. Balalar tırgış balalar, aşığız suna tamında. Neşe yıl kırmılar balalar, İdilde hem günü yarında. Uyatma yıkılasın Sinan'a, aylarını yıllarını sana var. Күңелдә һаман яшькел бала, кайтмаган солдатлар, солдатлар. Ана ул йокламый сабые, юрганын ачса да уяна. Аналар йөрәге шикелле, мәйданда мәңгелек ут яна. Калдылар йөрәктә юкларга. Balalar, duruz balalar, aşığız suna tarımda. Ничә ел тормыйлар,